Күрше тирә район һәм шәһәр сәүдәгәрләре дә мөсимдәге ярминкәләрне көтеп ала. Ярминкәдә ит, балык, натураль козылыкларга зур сойлап алу мөмкинлеге бар иде. Ярминкәләрне көтеп ала бит инде халык. Шундый матур тәмле әйберләр бик сирәк килә. Кайсы берсен эзләп шәһәргә барырга туры килә. Шуңа күрә бик теләп ярминкәләргә чыгабыз. Монда ярминкәләр бик ошый, тагы да шундый ярминкәләр оештырсыннар. Туганнар, томашалар белән, танышлар белән очрашабыз. Рәхмәт оештыручыларга. Мөслимләр матур, тату итеп, күңелле итеп бәйрәмләрне уздыралар. Ярмаркаларда шул хәтле часто була. Рәхмәт. Фаиза кооперативы кызлары бу ярминкәдә дә мөсимлеләрне кайткан кунакларны кайнар чәй, җылы коймаклар, төрле чәй тәмнәре белән сыйлады. Районыбызда ярминкәләр бик матур итеп уздырыла. Без инде матур традиция, ай сайын дип әйтик инде. Һәр районда ярминкәләр үткәрәбез. Менә бүген дә күреп торасыз, халык күп. Һәр кайсы үз кирәген ала. Итләр дә бар, җимешләр дә бар, бөтен кирәк-ярак бар. Шакыр бәйрәмнәребез матур, һәр вакытта дөньялар шулай имин булсын. Ярминкәләргә йөрибез инде. Бер прогулкабызның өчен әбиләр өчен карарабыз вакытында бигрәк тәген прогулка чыгабыз. Матур оештыралар, рәхмәт, конечно. Ну күрмәгән кешеләрне официальный идея табыз бит инде. Бергә кешеләрне кой вакытта күрәбез. Әллә кайчан күрмәгән танышларны күрәбез. Рәхәт бит кайткан җигә. Җимешләр алабыз инде безнең әбиләргә. Җимешләр белән ураза вакытлар җитә хәзер әбиләр күбрәк җимешләр алалар инде. Ураза вакытында ашарга. Ярминкәдә катнашучыларның күңелләре күтәренке иде. Шөкер, дөньяларыбыз җитеш, күкләребез дә аяз булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.